إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. Ғаламнарны юктан бар кылып, безләрне халык иткән, тәрбияләгән Аллаһка барча хәмд сәнәләребез, улуглау мактауларыбыз булсын. Шәһадәт китерәмен, Аллаһтан башка гыйбадәт кылырга лаеклы зат юктыр. Аллаһ бар, Аллаһ бер, һәм шәһадәт китерәмен, Мухаммад ибн Габдуллаһ Аллаһның хак илчесе, тугры пәйгамбәре һәм шәриф булган кулыдыр. Аллаһ аңа, аның гаиләсенә һәм аның сахабаларына үзенең салават шәрифләрен насип әйләсә иде. Аллаһ субханаһу ва тааля изге китабында әйтә: "Эй иман китергән бәндәләр, Аллаһтан хакыйкый курку белән куркыгыз. Тәкъвалы булыгыз һәм бары тик мөселман булып кына үлегез" диде. Икенче бер аятында әйтә: "Эй кешеләр, сезләрне яраткан, халык иткән Раббыгыздан куркыгыз. Ул сезне бер кешедән яратты, аннан иптәше хатынын барлыкка китерде. Һәм алар икесеннән күп ирләрне һәм хатыннарны дөньяга чәчте. Бәлки бер-берегездән Аллаһ хакы өчен сорыйсыз, шул Аллаһның ачуыннан, шулай ук туганлык җепләрен үзүдән сакланыгыз. Дөрестлектә Аллаһ сезне күзәтеп торучыдыр. Әмма бә'д, мөхтәрәм җәмәгать, Аллаһ Раббыбыз безгә, мөселманнарга, күркәм әдәп әхлакларга ия булырга кушты. Һәм шул күркәм әдәп әхлакларның берсе биргән сүзеңдә тору, әманәтне үтәү, вәгъдәне үтәү. Аллаһ Раббыбыз изге китапта әйтә: "Я айюхаллазина аману ауфу бил-уқуд". Эй иман китергән бәндәләр, биргән вәгъдәләрегездә тугры булыгыз дип әйтә. Маида сүрәсе 1-нче аят. Ушбу аяттан күренгәнчә, Раббыбыз безгә ягымлы итеп иман китергәннәр дип мөрәҗәгать итә. Һәм безнең ихтибарыбыз тагын да ныграк булуын тели. Һәм менә шушы сүз "ауфу бил-уқуд" аятның яртысы нәрсәне аңлата? Әгәр бу аятны турыдан туры тәрҗемә итсәк, аның мәгънәсе булай булыр: договорларны, килешүләрне үтәгез ди. Һәм кеше белән Аллаһ арасындагы килешү булсынмы, кешеләрнең үзара килешенгән договорлары булсынмы, һәммәсе дә монда кергән. Имам Табари бу аятны аңлатканда әйтә: Раббыгызга биргән вәгъдәләрегезне һәм килешүләрегезне үтәгез. Чөнки шул килешүләр аша үзегезгә Аллаһ каршында вазифалар, фарызлар алдыгыз. Шуларны җиренә җиткереп, камил рәвештә башкарыгыз. Шулай ук үзара килешенгән эшләрдә дә бозмагыз, җиренә җиткерегез. Һәм әгәр үз өстегезгә нинди дә булса җаваплылык алган булсагыз, инде обязательство дип әйтик инде аны, әйме,
аларны үтәгез һәм башкарам дип ышандырганнан соң кире кайтмагыз, бозмагыз һәм үтәмичә калмагыз. Инде аяттагы килүшеләр, договорлар дигән сүзне галимнәр бердәм фикере буенча вәгъдә мәгънәсендә килгән дип әйтә шушы галимебез Имам Табари. Димәк, яңа гына әйтеп үтелгән аятта килүшеләр турында сүз бармый, гомумән вәгъдәләр турында сүз бара. Ягъни килешү, договор мәсьәләсе ул кыска гына әйбер, ул бик тар гына әйбер. Ләкин вәгъдә дигәнесе үз эшенә шушы килешүләрне дә кертә, договорларны да, башкаларны да, хәтта кардәшеңә килермен, эшләрмен дигән сүзләрне дә үз эшенә ала. Һәм шуңа күрә бу аятның мәгънәсе тагын да киң. Кеше арасындагы килешүгә, договорга гына кагылмый. Ләкин кызганыч, бүгенге көндә мөселманнар арасында башкаларны инде әйтеп тә тормыйм, шушы шир, вәгъдә үтәмәү шире бик киң тарала башлады. Эш эшләгәндә килешү төзи, эшлим дип ышандыра, вакыты килеп җиткәч, җиңел генә качып китергә мөмкин. Әйе, килешү дигәч, ул ике кеше арасында печатле, мөһрен суккан килешү булмаса да, ике мөселман сүз биреп, бәлки хәтта язып куйсалар да, шул килешүне нигәдер үтәми. Кемдер әйтергә мөмкин, бәлки, ияләнделәр мөселманнарның тәртипле, әдәпле, әхлаклы булуларына һәм кулы белән зыян салмауларына, шуңа күрә сүзләрендә тормыйлар ди. Әзрәк кенә борынна ширтсәң, ул шундук килешүне исенә төшерә һәм үти башлый дип әйтә. Һәм әлбәттә, бу сүз кебек борынга ширту ярамый. Һәм инде бу динебездә самоуправство дип атала һәм тыелган. Ләкин вилаяты, султаны, власть дип әйтигәне, шул властька ия булган кеше генә инде әйткәнемчә борынга ширтә ала. Ләкин шулай да бу җәмгыятебездә ширнең бар булганлыгына бер күрсәткеч булып тора. Килешүне бозса, вәгъдәсендә тормый, боза һәм инде әйткән сүзен үтәми. Эшне эшлим ди, материалыңны кайтарам дип сүз бирә, вакыты килеп җиткәч, ул әллә кайда югалырга мөмкин. Ул бурычка алырга мөмкин фәлән кадәр акча, ләкин вакыты җиткәч, акчасы да юк, үзе дә юк. Һәм инде әлбәттә булырга мөмкин, авыр хәлләр, акчасы булмаска мөмкин, ләкин нигә качып йөри? Нигә әйтми, нигә эндәшми? Яки акчасы була торып та түләмичә йөрүчеләр бар, һәм инде менә балар һәммәсе дә вәгъдәдә тормау, сүзеңне үтәмәү дигән әйбергә керә. Хәсан әл-Басри исемле галим Маида сүрәсендәге без әйтеп үткән аят турында булай дип әйтә. Ушбу аятка Аллаһы Тәгалә бурычка алу килешүләрен, сату алу эшләгәндә килешенгән сүзләрне, арендага биргәндә булган килешүләрне, өйләнгәндә, аерылганда биргән вәгъдәләрне, бүләк итүне, игенчелек һәм башка төрле вәгъдәләрне, килешүләрне керә дип әйтә. Һәм шәригать кысаларыннан чыкмаган һәрбер хәләл килешү менә шушы аятка кергән дип әйтә. Һәм шуңа күрә, әгәр дә бу галимнең санап үткән әйберләрен үз тормышыбызга туры китерсәк, чагыштырсак, без монда бик зур кайгыда утырабыз икәнлеге күренер җәмәгать. Һәм кайсы бер кешеләр була, өйләнгәндә шушы хатынны яулап алыр өчен әллә нинди генә вәгъдәләр бирми. Сатып аласыңмы? Алам. Бүләк итәсеңме? Бүләк итәм. Алып бирәсеңме? Бирәм. Былай итәм, тегеләй итәм. Ул меңләгән шартлар әйтергә мөмкин, вәгъдәләр бирергә мөмкин, ләкин әгәр дә өйләнсә, әгәр дә шушы хатыны аңа хәләл булса, ул әйткән вәгъдәләрен бөтенесендә оныта. Инде хатынын кешегә санамыймыни? Әллә ул килешү дигәч тә ике бизнесменның үзара договор язып утыруларын гына күз алдына китерәмени? Һәм шуңа күрә бу җәмәгать бик тә кабахат булган эш. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям бер хадисендә әйтә: "Инна ахакка шарти айвафа биһи мастахлалтум биһи al-furuj" дип әйтә. Аның мәгънәсе үтәлергә иң хаклы, иң лаеклы булган шарт өйләнгәндә
хатын-кызны хәлал итүче шарттыр дип әйтә. Өйләнгәндә хатын-кызны хәлал итүче шарт дип әйтә Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям. Һәм бу хадис, Сахих Муслим җыентыгында килә. Һәм уйлап карагыз, Пәйгамбәрбез нәрсә ди? Кеше хатынына вәгъдә иткән, өйләнер алдыннан вәгъдә биргән сүзләрне әйтә, вәгъдә бирә, җыя, хатыны шушы өйләнергә теләгән хатын-кыз нәрсә генә әйтсә дә бөтенесенә дә риза, ләкин өйләнгәннән соң бу турыда оныта, исенә дә төшерми. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям вәгъдә үтәлергә иң лаеклы, иң хаклы булган нәкъ менә шушы никах вакытындагы шартлар дип әйтә. Һәм шулай ук икенче бер тискәре күренеш, әгәр дә кеше үз баласына, кечкенә баласына биргән вәгъдәләрен үтәми. Мәсәлән, уенчык алып бирәм, кафега алып барам, моны бирәм, тигене итәм дип вәгъдәләр тезә. Инде вакыты килеп җиткәч үтәми. Һәм менә русларда шундый бик тә дөрес булган бер әйтем бар. Слово не воробей, вылетит не поймаешь. Бер генә кешене дә көчләп авызыннан тартып чыгармыйлар. Алып бирәм, бүләк итәм, алып барам дигән сүзләрне. Кеше үз ихтияры белән әйтә. Һәм шуңа күрә авызыңны ачкансың икән, инде үтәргә кирәк. Һәм Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям шурында шундый бер хәл булды. Бер хатын үз баласын чакыра башлый. Баласы урамда уйнап йөри, хатыны, шушы хатын-кыз баланы чакыра. Һәм киләле ди, бер әйбер бирәм ди. Кайтәле өйгә, бер әйбер бирәм ди. Һәм Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям моны күреп тора, ишетеп тора, һәм әйтә: "Балаңа нәрсә бирергә теләгән идең?" ди. Бу хатын әйтә: "Мин аңа ди хөрмә җимеше, финик каптырмакчы идем" дип әйтә. "Кил, финик каптырам." Һәм шуннан соң Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтә: "Әгәр аңа бер ни дә бирмәгән булсаң, сиңа бер ялган әйтү гөнаһы язылып куелыр иде" дип әйтә Пәйгамбәрбез. Ягъни, шушы кечкенә вакытта да өйгә чакырып, ни дә булса йомыш кушарга чакырганда да ялганлап чакырган булсаң, бер ялган сүз сөйләдең дигән сүз. Аллаһ каршында бер гөнаһың язылып куелды дигән сүз. Һәм бу җәмәгать сахих хадис, һәм шуңа күрә вәгъдә бирү, килүшләрне үтәү кешенең бүтән аралаша торган кешеләр белән бәйле. Хәтта сабый балалар да, нарасый балалар да аларга бирелгән вәгъдәләр дә үтәлергә тиеш. Һәм бу үз чиратында балага күркәм тәрбия. Әгәр дә әтисе, әгәр дә әнисе нәрсә дә булса вәгъдә иттеләр, һәм шул вәгъдәне тормышка ашырсалар, башкарсалар, димәк, бала нәрсә уйлый? Әтием өйрәтте сүзеңдә торырга. Димәк, үскәч мин дә нәкъ шундый булам. Мин дә сүземнән кайтмаячакмын дип тәрбия ала. Һәм шуңа күрә мөхтәрәм җәмәгать, балаларына вәгъдәләр биреп, вәгъдәләрен үтәмәүчеләр саклансыннар. Һәм Аллаһ Раббыбыз Коръәндә мөэминнәрнең күркәм сыйфатларын зикр иткәндә булай дип әйтә: "Вал-муфуна би'аһдихим иза аһаду." Килүшүләрен йомгалаганнан соң, ягъни заключать иткәннән соң башкаручылар дип әйтә. Кемнәр алар мөэминнәр? Менә шушылар. Ахырына килеп җиттеләрме? Договор килешү булдымы? Шуны башкаручылар, үтәүчеләр дип әйтә. Һәм шуңа күрә мөэмин кеше әгәр дә ризалашты икән, димәк, ул вәгъдә биргән. Димәк, сүзендә тора, башкара. Кем инде килүшләрен үтәми, кем әйткән сүзен, биргән вәгъдәсен тутмый, ул димәк монафиклык сыйфатына ия. Димәк, анда монафиклык сыйфаты бар. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтә: "Монафикның 3 билгесе бар" дип әйтә. Әгәр сөйләсә, ялганлый, вәгъдә бирсә, вәгъдәсен боза, һәм инде әгәр дә аңа әманәтне тапшырсалар, ул әманәткә хыянат күрсәтә. Һәм бу хадис Сахих Бухари һәм Муслим җыентыкларында килә. Икенче бер хадистә Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтә: "Кем шушы 4 сыйфатка ия булса, чиста монафик булыр" ди. Әгәр шушы 4 сыйфатның берсе генә булса да, димәк, бу кешедә монафиклык сыйфаты бар дип әйтә. Әгәр дә сөйләсә, әгәр дә әманәт тапшырылса, әманәткә хыянат күрсәтә. Әгәр дә сөйләсә, ялганлый.
әгәр дә вәгъдә бирсә, вәгъдәсен боза һәм берәр кеше белән сүзгә килсә, талаша башласа, шигеннән чыгып, ызгышып талаша башлый дип әйтә Пәйгамбәребез. Бу да сахих хадис. Һәм уйлап карагыз, мөхтәрәм җәмәгать, безнең тормышыбызда бик каты киң таралган афәтләр, ширләр, ялганлый, вәгъдәсен боза, хыянат итә, һәм шуның белән бер рәттән әз генә дә булса кеше арасында сүзгә килсә, шундук зур скандалга, жаужуга чыгара. Һәм инде шигеннән чыгып, Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва сәллям әйткәнчә, ызгыша, талаша башлый. Ә бит кемдер җәмәгать шушы ширләрне бөтенесен дә үз эченә алган. Бу әйберләр бүгенге көндә шул хәтле күп таралды ки, кайсы бер кешеләр хәтта бөтен сыйфатлары, шушы сыйфатлары да аның эчендә булырга мөмкин, мөхтәрәм җәмәгать. Һәм шуңа күрә Пәйгамбәребез нәрсә ди? Чип-чиста мунафиq булыр дип әйтә. Нинди куркыныч сүзләр. Һәм инде әлбәттә башкаларга син мунафиq, син шундый, син тегенди дип әйтергә бу хак бирми. Алай әйтергә ярамый. Ләкин Аллаһ каршында бу сыйфатларга ия булган кеше үз хәлен белергә тиеш һәм сакланырга тиеш. Һәм инде бу ширләрдән кутылырга тиеш. Һәм вәгъдәләрне үтәү сыйфаты Аллаһ илчесендә, Пәйгамбәребез Мөхәммәдтә мөселманнарга карата гына булмады. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәллям сүзләрен биргәндә, вәгъдәләрен биргәндә христианнарына да, яһудиләренә дә, мөшрикләренә дә бөтенсенә вәгъдә бирде икән үти иде. Һәм бер хадистә әйтелә, Әбу Рафиғ исемле бер сахаби, ул әле шул вакыйга вакытында ул мөселман түгел иде, мөшрикләрдән иде. Һәм аны Мәккә мөшрикләре бер эш белән Мәдинәгә җибәрәләр. Бер ни белән, вазифа белән Мәдинәгә җибәрәләр. Һәм Мәдинәгә килгәч, Пәйгамбәребезне күргәч, мөселманнарны күргәч, аңа иман нуры йөрәгенә керә. Һәм йөрәгенә кергәннән соң ул Пәйгамбәребезгә мөрәҗәгать итә. И Аллаһ илчесе, кайтмыйм бүтән мин анда дип әйтә. Монда гына калам, синең яныңда гына калам дип әйтә. Һәм шунда Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәллям әйтә, мин бирелгән вәгъдәләрне бер кашанда бозмыйм. Һәм мин илчене, ягъни гонец, посланник дип әйтәбез без аны, кайтармыйча тормыйм дип әйтә. Ягъни Пәйгамбәребез шул чорда ул электә булган, хәзер дә бар ул, илчене бер кашанда үтермиләр, тыймыйлар, калдырмыйлар. Илче килә, китә, аңа хөррият, аңа свобода дип әйтәбез. Һәм Пәйгамбәребез дә шул кагыйдәләрне бозмыйм дип әйтә. Илче булып килдең икән, мин сине тотмыйм дип әйтә. Һәм Пәйгамбәребез әйтә, син кайтты Мәккәгә, һәм әгәр дә йөрәгеңдә нидер булса, иман нуры булса, кире кил дип әйтә Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәллям. Һәм шуннан соң Әбу Рафиғ өенә кайтып Мәккәгә өстендәге вазифаларын эшләп бетереп, кире Аллаһ илчесенә Мәдинәгә килә һәм шунда ислам динен кабул иттем дип әйтә. Икенче бер хадисендә Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәллям әйтә, кем вәгъдә белән иминлектә булган, мөселман булмаган кешене үтерсә, кыямәттә җәннәт исендә сизмәс дип әйтә. Ә җәннәт исе 40 еллык ераклыкта хәтле аңкып торыр дип әйтә Пәйгамбәребез. Һәм бу хадис Сахих Бухари җыентыгында килә. Һәм уйлап карагыз, мөхтәрәм җәмәгать, Пәйгамбәребез мөселманны да түгел ди. Мөселман булмаган кешене, христиан булсынмы, башкасы булсынмы, нәрсә дип әйтә? Кем шуның канын куя ди, иминлектә була торып, аңа ди кыямәт көнендә җәннәт исе дә килмәс дип әйтә. Һәм шуңа күрә бүгенге кайсы бер адашкан кешеләр бүгенгесе көндә башкаларны гына түгел, хәтта мөселманнар канында хыянат итеп куялар, мөхтәрәм җәмәгать. Һәм шул ук ИГИЛ әгъзалары булсынмы, яки аларның тарафдарлары булсынмы, кемдер әйтергә мөмкин, бәлки, әпәт шул ИГИЛ турында сөйлиләр, беләбез инде аларның адашкан икәнлекләрен, беләбез инде аларның килмешәк икәннәрен дип әйтергә мөмкин. Ләкин, мөхтәрәм җәмәгать, ИГИЛ фитнәсе ул кул фитнәсе генә түгел. Ул хәтта баш эченә үтеп керсә дә, бик зур аянашлы фаҗигаләргә китерергә мөмкин. Кешенең дөньясын да, кешенең ахирәтен дә бузып ташларга мөмкин. Һәм мисал өчен, Гарәп илләрендә, Сауд Гарәбстанында
бер 3-4 ай элек шундый бер бик куркыныч вакыйга булды. Бер гаиләдә 3 бала бар. Шуларның икесе 2 игезәк, 2 малай. Бу 2 игезәк, 2 малай атасын, анасын һәм кичкенә туганнарын чәнчеп үтерәләр. Нәрсә дип әйтәләр? Сез мусульман түгел, сез кафирләр ди. Һәм шуннан соң илдән чыгып китеп, игелгә кашмакчы булалар. Ләкин алхамдулилlah тотылдылар, һәм алар хәзер инде төрмәдә, һәм ахыр чиктә инде үлем җәзасы бирелер аларга иншааллах. Һәм уйлап карагыз җәмәгать. Нинди кабахат нәтиҗәләргә китерә менә шушы фитнә, менә шушы коткы. Һәм инде хәтта әти әнисен үтереп, ата-анасына зур хыянат күрсәттеләр. Инде патшасы булсынмы, ил җитәкчелеге булсынмы, мусульман булмаган берәр кафиргә рөхсәт биреп, иминлек биреп, кирегез илебезгә, сез тынычлыкта, без сезгә берәйбердә эшләячәк, эшләмәячәк без дип әйтү, рөхсәт биреп, виза биреп, аларның кертүләре аның турында сөйләп торасы да юк. Ягъни үз ата-анасын, мусульман булган ата-анасына да хыянат күрсәтеп, каннарын куючы, хәтта булар турында инде әйтеп тә торасы юк. Һәм шуңа күрә әйтеп үтелгән хадистә мусульман түгел, нәкъ менә шушы иминлектә булган кафир турында әйтелгән. Кем канын куя, ахирәттә җәннәт исендә сизмәс ди Аллаһ илчесе. Аллаһ Раббыбыз һәммәбезне дә адашулардан һәм пәйгамбәребезнең юлыннан тайпылудан сакласын, һәммәбезгә дә иминлек, әманәтне тоту, вәгъдәләрне башкару сыйфатларын насыйп итсен. Һәм шуңа күрә мөхтәрәм җәмәгать биргән вәгъдәләребезне үтик. Әйткән сүзләребездә торыйк һәм үзара булган килешүләрне саклыйк мөхтәрәм җәмәгать һәм гадел булыйк. Аллаһ Раббыбыз әйтә: "Ва ла яҗриманнакум шанa'anu qawmin alla ta'dilu i'dilu huwa aqrabu lit-taqwa." Кешеләрнең нәфрәте, әшәклеге сезне гаделсезлеккә этәрмәсен дип әйтә. Гадел булыгыз, гаделлек тақвалыкка якынайтадыр, якынрактыр дип әйтә Аллаһ Раббыбыз. أقول ما تسمعون وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم.